Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Bugün biz Urazanın bir edebi turunda сөйләшеп китербез. Bu бик мөһим әдәпләрнең берсе. Чөнки кайбер кешеләр ураза тоту дигәч тә ул ашау эчүдән генә тыелып тору дип аңлый. Һәм менә шушы төп әдәпне ул кулланмый һәм шушы төп әдәпне белми. Менә уразаның аның тәрҗемәсе дә савым, ул имсәк, ул тыелу. Ураза ул тыелу. Һәм тыелу ашау эчүдән генә түгел, ә гомумән барча гөнаһлардан да тыелу. Һәм без тәнебезне барлык гөнаһлардан да тыярга тиешбез. Һәм ураза инде безгә шушы гөнаһлардан тыелуда ярдәм итәргә тиеш. Кызганыч, кайбер кешеләр уразага керә, Рамазан аенда ураза тота, әмма ләкин аның ашказаны гына ураза тота. Аның ашказаны гына тыела. Ул шулай теле белән бик күп гөнаһлар эшли. Ул гайбәт тә сөйли, ул кешене тикшерә, ул кешене ялганлый, ул кешене үзенең теле белән рәнҗетә һәм башка гөнаһлар эшли. Ул ашказаны тыя, ашау эчүдән, әмма ләкин аның күзе анда ярамаган чит хатыннарга карый, чит хатыннарны күзли. Аның ашказаны ураза тота, әмма колагы ураза тотмый. Бәлки телен дә ураза тоттырадыр. Кеше гайбәт сөйли икән, ул аны үзе аңа ияреп сөйләми, әмма ләкин колагы белән тыңлап тора. Мин сөйләмим бит, шуңа күрә ураза бозылмый дип, мин бит тыңлап торам аны дип, әмма ләкин колагын ураза тоттырмый, колагын тыймый. Син уразада икән, син барлык тәнеңдә шушы гөнаһлардан тыелырга тиешсең. Күзеңдә, авызыңда, колагыңда, шул ук аякларың, кулларыңда. Бу мөһим нәрсәгә игътибар итәргә кирәк. Әгәр дә без телибез икән, шушы ураза тотуыбыз сәбәпле, шушы Рамазан аеннан анадан туган бала кебек чиста гөнаһларыбыздан арынып, чистарынып һәм гафу ителеп чыгасыбыз килә икән, һәм Аллаһның рәхмәтенә, Аллаһның ризалыгына ирешәсебез килә икән, без тәнебез белән гөнаһлардан тыелырга тиешбез. Аллаһы Тәгаләгә безнең ач торуыбызның берни хаҗәте юк. Әгәр дә без үзебезне яхшы якка тәрбияләмибез икән, үзебезне тақвалыкка этәрмибез икән, шушы ураза тотып инде тақвалы, тагын да Аллаһтан куркучы бәндәгә әйләнмибез икән, Аллаһ Тәгалә хаҗәте юк безнең диета тотуыбыздан. Шуңа күрә менә бу уразабыз диета тотуга гына калмасын өчен без инде күнектергә тиешбез, нәфсебезне тәрбияләргә тиешбез. Нәрсәдән? Шушы гөнаһлардан тыелырга. Әйе, телебезне саклау ул күпкә авыррак ашау эчүдән тыелуга караганда. Чөнки иң җиңел эшләнә торган гөнаһ ул тел белән эшләнә торган гөнаһ. Һәм без шуңа хәтле күнектек менә бу тел белән гөнаһ эшләүгә. Ул кеше тикшерү, кешенең кимчелеген эзләү, гайбәтен сөйләү, ялганлау, тел белән анда уйламыйча кеше рәнҗетү. Һәм без аны инде гадәти бер хәләл әйбергә чыгардык, кызганычка каршы. Бу безнең иманыбызның заифлыгы аркасында, тақвалыгыбызның заифлыгы аркасында. Шуңа күрә әгәр дә без Рамазан аенда да инде үзебезне тәрбиялый алмыйбыз икән, сабыр итеп шушы ураза сәбәпле инде нинди айдасын без үзебезне тәрбияли алыйк. Шуңа күрә камил ураза булсын өчен шушы әдәпне без кулланырга тиешбез. Шушы әдәпне инде сакларга тиешбез. Һәм Бухари җыентыгында килә торган хәдистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Мен лам ядъ кауля зури вал амалу бихи, фалейса Аллаһи хаҗатун фи ан ядъ ту'амаху ва шарабаху" диде. Әгәр дә кеше ди шушы начар сүзләрне, начар гамәлләрне калдырмый икән ди, Аллаһы Тәгаләгә ди шушы ашау эчүнең калдыруның берни хаҗәте дә юк ди. Менә бу безнең төп дәлил булып тора. Әгәр дә кеше шушы начар гөнаһлы сүзләрне, гөнаһлы гамәлләрен калдырмый икән, Аллаһы Тәгалә аның ашау эчүдән тыелудан да берни хаҗәте дә юк ди. Аллаһы Тәгаләгә
Безнең ашау эчүдән тыелу кирәкми. Аллаһы Тәгаләгә безнең тақвалык кирәк. Аллаһы Тәгалә тели шушы айда безне инде яхшылыкка үзгәртергә тели. Гөнаһлардан тыелып, Рамазан аеннан соң да чистарынып чыгып, без шушы тақвалы, изгелеккә омтылучы бәндәләр булуыбызны тели. Әгәр дә эшебез генә тыелып, эшебез генә ураза тотып инде калган тәнебез инде ураза тотмый икән, гөнаһлардан тыелмый икән инде, бу вакытта инде Алла сакласын, без шушы Рамазан аеннан коры бер тиенсез чыгарга мөмкинбез. Бер ни әҗерсез гөнаһлардан инде ярлыкланмыйча. Һәм бу улуг хәсрәт булачак. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да әйтте бит, әгәр дә Рамазан аена ирешеп, Рамазан аендан инде гөнаһларны гафу ителмичә чыга икән, бу кеше инде хәсрәттә булачак диде. Һәм шуңа күрә менә бу уразабыз безнең инде шушы гөнаһлардан саклана торган калкан булырга тиеш. Щит для защиты. Шушы гөнаһлардан шушы ураза сәбәпле без сакланырга тиешбез. Кешеләр безгә инде килә икән, берәр кешенең гайбәтен сөйләп, тикшереп, аны начар сүзләр әйтеп, без аңа кушылып, аны тыңлап торып, әйе шулай дип торырга тиеш түгелме? Мин уразада гафу ит, шуңа күрә мин сөйли алмыйм, сине тыңлый алмыйм дип инде туктатырга тиешбез, я китеп барырга тиешбез. Әгәр дә без уразаны камил рәвештә кабул булуын теләсәк, әгәр дә әйе уразаның кабул булуын теләмисең икән, гөнаһларыңнан арынасың килми икән, Аллаһ Тәгалә сине риза булуын теләмисең икән, дәвам ит, сөйлә. Әмма ләкин хәсрәттә булачаксың. Әйе, бу аштыруның файдасы булачак сәламәтлек ягыннан, диета ягыннан. Сәламәтлегән бәлки уңай тәэсир итер, әмма ләкин Аллаһ каршында син буш булачаксың. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям да өйрәтте, шулай Бухари җыентында килә торган Сахих хадисендә әйтте, "Вас-сияму җуннатун" диде. Ураза ул калкан диде, ул щит диде, шушы сине саклый торган. "Ва иза кана яуму сауми ахадикум фала ярфасу ва ла ясхаб. فلا يرفث ولا يسخب فإن سبه أحد أو قتله فليقول إني امرؤ صائم" диде. Ураза шушы калкан диде. Әгәр дә ураза тоткан вакытта да берегез дә начар әшәке сүзләр сөйләмәсен ди, кычкырышмасын ди, һәм берәрсе аны инде ди сүксә ди, начар сүзләр әйтсә ди, аңа каратып ди, яки инде һөҗүм итсә ди, ул ди аңа кайтарып инде җавап бирмәсен ди, бары тик ул әйтсен ди, мин уразада дип. Безгә һөҗүм итәләр икән, тел белән дә, кул белән без туктарга тиешбез. Гафу ит, мин сиңа җавап итеп начар сүз дә әйтә алмыйм, син белән талаша да алмыйм, инде сиңа миңа суксан да, мин сиңа суга да алмыйм. Чөнки мин уразада, мин уразамны бозулуымны теләмим дип җавап бирергә тиешбез. Бердән бер ай кая безгә инде шулай итеп сакланырга кирәк. Безгә һөҗүм ясаларда да, без кешегә һөҗүм ясарга тиеш түгел, без аңа җавап итеп. Ислам динендә бит инде рөхсәт ителгән, сиңа һөҗүм ясадылар икән, син берне суктылар икән, син дә суга аласың ислам буенча. Шушы бер җиреңә, кайсы җиреңә сукты, син дә шул җиреңә суга аласың, гаделлек булсын өчен. Әмма ләкин уразада түгел, чөнки уразада инде без андый дәрәҗәгә төшәргә тиеш түгелбез. Без аны кичереп инде андый халәткә төшәргә тиеш түгелбез. Шуңа күрә, әгәр дә тагын бер кабатлыйм, иң беренче үземә, аннан соң инде тыңлаучыларга, әгәр дә без уразабызны камил булуын, гөнаһларыбызны, Аллаһы Тәгалә гөнаһларыбызны ярлыклавын телибез икән, гөнаһ шушы ураза сәбәпле инде без сакланырга тиешбез барлык гөнаһлардан да, бигрәк тә тел гөнаһыннан да. Әле әлхәмдүлилләһ, куллар белән, аяклар белән бик андый гөнаһлар кылмаска да мөмкинбез. Әмма ләкин тел белән, яки колак белән, күз белән инде кызганыч күп гөнаһлар кылына. Өебездә утырганда да, урамга чыкмасак та, мәсәлән, шул телефоннан без теләсә ни мәгънәсез, анда ятсыз җырлар тыңларга мөмкинбез. Яки шушы телефоннан карарга мөмкинбез, анда гаурәтен күрсәткән хатын-кызларга,
Һәм шулай ук телефоннан без шалтыратып сөйләшергә мөмкинбез, берәр кешенең инде хатасын тикшерә, гайбәтен сөйләргә. Күрә урамда йөрмәсәк тә, өйдә дә менә бу гөнаһларны эшләп була. Һәм ул бик җиңел эшләнә торган, әмма ләкин шул вакытта инде Аллаһ каршында бик зур гөнаһка да менергә мөмкин һәм уразабызны бозырга мөмкин. Сакланыйк, әгәр дә без уразабызның инде әҗер-савабын күрәсебез килсәк инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә тәүфыйк хидаят бирсен ие, шу гөнаһларыбызны шу Рамазан айында гафу итсен ие. Һәм менә шушы уразаның инде әдәбен саклап, телләребезгә, күзләребезгә, колакларыбызга, кулларыбызга, аякларыбызга, гомумән барлык тәнебезгә дә хуҗа булырга насыйп эйләсен ие. Нәфсебезне инде кулда тотырга, нәфсебезгә яригә язмасын ие. Бары тик Аллаһ риза булган изге гамәлләр, хәерле гамәлләр генә кылып, кабул ителгән гөнаһларыбызны гафу итә торган уразалар тотып чыгарга Аллаһ Тәгалә насыйп эйләсен ие. Субханак Аллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.